Сәлем, біз бүгін язабыз бик гади жер, ушак янында жырлый торган жер шундый. Һәм минемчә бу җыр гади булырга тиеш. Мәсәлән, анда 4 аккорд. Әйме башлык. Мәсәлән, ми минор, соль мажор, до мажор, ре мажор. Бу куплет. Һәм мәсәлән, кушымтасы шу ми минордан, ләкин мәсәлән итик өскә төгер, аска китик, мәсәлән, ми, до, ля минор, ре мажор. Димәк, була ничек? Һәм кушымта. Һәм мин уйлаган идем инде анда тагын ниндидер бас булырга тиеш. Бас ярар. Аны турында башка эш һәм ниндидер бер соло уртарга тиеш, шундый җырлана торган мелодия. Ну, мәсәлән, барысы да аккордларга. Менә мәсәлән, аккорд ми минор, димәк. Ничектер шулай. Һәм текст булырга тиеш. Текст минемчә шундый һәр кешегә якын. Шуңа күрә анда бернинди метафоралар булырга тиеш, эпитетлар менә гади генә әйтәсең ниндидер күренешләрне, һәм кеше әйтә, миндә шундай бер булган иде. Мәсәлән, кичә кибеткә бардым, кеше әйтә, мин дә кичә кибеткә бардым. Бу егет мине аңлый икән. Һәм шундый бер трюк инде бар. Иске җырлардан мәсәлән ниндидер сүзләр кертергә. Бу инде постмодерн. Мин уйлаган идем, әгәр дә учак янында инде җыр, бу су буенда учак яна булырга тиеш, анда җөмлә шундый. Әлбәттә, авыл турында тиеш. Чөнки мәсәлән, син авылга кайтасың, мондый кичкенә генә storytelling, шундый кичкенә генә хикәя. Менә син кайтасың авылга, анда утырасың су буенда, учак янында. Һәм анда су буенда учак яна. Һәм киттек инде, әйме. Су буенда учак яна. Без җыелдык бүген монда. Яна. Тирәләр әле яңа. Яшәсәк тә без Казанда. Әйдәгез карыйк, мәсәлән, анда җыям хәзер. Беренче дорожка. Су буенда учак яна, без җыелдык бүген монда. Тирәләр әле яңа, яшәсәк тә без Казанда. Әмма авыл мине тарта, монда таныш һәр тарафта. Монда Булат, монда Нияз, хәзер эш, кичен Иняс. Кайта авылга, озак уйлама, алдашма. Кайта авылга, утыр тизрәк автобуска. Кайта авылга, 2 сәгать син авылда. Кайта авылга, тик соңлама,
Түнден күту кишен мунча күндүз бакша белән пешен аннары төнлә клубка яңа җырларны җырларга су буенда учак яна магнитофон уйнап тора мин мәңгегә балачакта ышанмасаң күзгә кара кайта авылга узак уйлама алдашма кайта авылга утыр тизрәк автобуска кайта авылга 2 сәгать син авылда кайта авылга тик соңлама